İsәнмесез укучылар? Эш гамәлле мәсьәләләрне шишу дип аталган дәресебезне практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Буш шакмакларны тутыр һәм мәсьәләне шиш. Әби 7 гөмбә, малай 6 гөмбәгә күбрәк. Кыз әби белән малайга караганда 3 тапкырга күбрәк гөмбә тапкан. Кыз ничә гөмбә тапкан? Дөрес җавап белән танышып чыгыгыз. Әйе, кыз 60 гөмбә тапкан. Икенче бирем. Мисалларны чагыштыр. Нәрсә искәрергә була? Әйе, барлык аңлатмалар да үзара тигез. Укучылар, дөрес җавап белән танышып чыгыгыз. Укучылар, бу дәрескә әзерләнгән биремнәр тамам, алга таба уңышлар телим. Сау булыгыз.